17 сылгы ытылар сүрбеһи сөбүлүйдәк манчары оньюларыгар спортивный күрәхтер таханан өбүгелер бит остол оньюлара хабылы конна хамыскы керен тураллар. Үйәһе бүлүлүгар бу көрүнер олуктак нәһиленнәгә тыргатар сыллак тирелтелер иккардыларыгар күрәхтеһи болла. Öbügeler bit bulur gıttan ilen kemlerin onyan körülen tarallara. Sahabıt sirin kıhına kılgaz künnäg hun tünnäg bolan kününjülü kılgatары улаханын кырылын беркемек kühän күрәхтәһән түйүн койка дерим сугуян юранюлара хабылы гына хамыска болалар. Бу көрүнер үстер бәккә умнубакка елерин ордан күн бүгүнгә дире иҗәкәлли бит. Булар тактына терапевттер бит дәртенләр исә көрәгөләре авыллар атакла бу атак или табысы хайдарыяр оны бу сүз видеолар яратады. Ол тога бәтә күрүяра хайдар тарбар сүз солак булады. Олуһун эстелләре бит һәм бу монда тол олуһун терегәм бу бишат тәкәләмин бу күрәхтәгә киттәге. Терилтери кырылларга тулар күрәккә төттү кихилә 15 команда гытынна. Манна бу көрүнгә 7 класс көрүнә сылжан спорт мастер норматын толорбут. Оларан саха краден капсыбатах Николай Лаврентьев курдук спорт мастerdара кандидаттары сөбүлән жыркыначылар оны саңа холынан көрәчеләр дә балдар. Анчакын күрәккә барар булды бу тәкъсирләргә. Ол курдук оголары үксен иҗәбет, онна тулахан җаңга күрәктеләргә ме барабыз. Онна тан бир әмия толык кайчыды коннор намола махрапа яшәдән әмия мастерга кисяган наран буны күрәккә итәбез. Ол мастерны уллары тактикемек үлеләһәбез. Бигулусан албастыгынан кабылыкка хамыска спорт мастера болбу дагам састак Дмитрий Яковлевич Федотов эрсылларга раз көлөлөнү бүгелер бидонюларга хуян күн бүгүн успутугар агы спорт мастера бар. Бу республика өртүнөн сам үрдүкөрдүрү болар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидениете, Үйәһе бүлү.